Endi konsertimizni davom etamiz. Ham endi kelasi jurimiz Kil deb atala. Bu jırga klipni hatırlaysizdir endi do'stlar, bir abi menga boshqa degan. Ilanurga kerak. Hatırlaysizmi? Qadrlilar. Dirsini aytganda bu klipda u menga tegi 1-2 gina so'qdi. Ammaning yuzlagan dubli bo'ldi do'stlar. Shundan so'ng mana bu ko'z tortilasizlar ekan, yo'qmi ekan? Shunday. Kil kim so'zlarim bilan do'stlar qo'shilib shirlaymiz. Ketdik! Qozon quloq. Молодцы! Bilsen ilisigenim, düşük yolma yüreğim. Seni yine uyla burada benim günlerim. Sensiz qolgan kishlardan yo'qlay olmayman kishlardan. Sinama jonim kirtmak kishmini ko'rlarga. Kim sözlerim bilen dostlar koşulub şırıyımız keydik. Kil yanıma sigenim. Bil canımın girenim. Sinirle bitminem ömürüm. Ümitim be. Birge mazi. Kil yanıma sigenim. Bil canımın girenim. Sinirle bitminem ömürüm. Ümitim be. Senden boshqa bu jirda yashay olmam bir kunda. Ko'rasim kelasini önümde düşümde. Suyuqli hislarida yaratışıp ömürge. Yaşasak edi degan tilaklar ko'nglida. Hozir birga Mamasi kedik birga. Kil yanıma sigenim. Bil canımın girenim. Singine bitminem ömürüm. Ümitim be. Ozan birga. Kil yanıma sigenim. Bil canımın girenim. Singine bitminem ömürüm. Ümitim be. Gider. Kil yanıma sigenim. Bil canımın gigenim. Singine bitminem ömürüm. Ümitim bekledim. Birge kil yanıma sigenim. Bil canımın gigenim. Singine bitminem ömürüm. Ümitim bekledim. Ümitim bekledim. Son beni Güzelim. Bigzir rahmet. Rahmet Bigzir. Bigzur rahmat. Vыздоравливай. Rahmat sizga. Rahmat Bigzur rahmat. Bigzir rahmet. Bigzur rahmat dostlar. Alkışlarınız için, çiçekleriniz için, bulaklarınız için rahmat sizga. Bарлык рәхмәтләребезне үзебезнең
туганнарыбызга, дусларыбызга, коллегаларыбызга бик зур рәхмәт әйтәбез безгә килгәнегез өчен, менә шулай залларны тутырып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, дуслар. Менә хөрмәтле дуслар, менә чыннан да безгә кайбер кешеләр замечание ясый. Менә сезнең җырларыгыз бөтенесе дә теге любовь турында ди. Мин сине яратам, син мине яратасың, син һәм мин кил, минем гармон уйный, синең гармон уйный диләр. Теге гади тормышта гел алай гына була алмый бит инде. Шуңа күрә сезнең берәр нинди актуаль темаларга теге җырларыгыз юкмы дип сорыйлар бездән. Менә нәкъ шулай дип әйтүчеләр өчен без үзебезнең популяр җырларыбызны менә шул актуаль темаларга багышладык та инде, әйбет. Менә Без бит инде барыбыз да яңалыклар карыйбыз, гәзитләр укыйбыз. иң глобальный яңалык соңгы вакытта нинди? Нинди яңалык? Трамп диләр бөтенесе. Трампмы, Хиллари Клинтон. Америкада булган сайлаулар, дуслар. Шулаймы? Самый глобальный Яңалык. яңалык. Но бу да мөһим түгел, дуслар. Иң мөһиме Барак Обама китте бит. Все, Барак Обама булмый хәзер. Менә шул Барак Обама турында актуаль җыр. Әйдә, салават. Киттек. Карыймын да сүрәтеңә, шым-кара йөзләреңә, онытылып бар дөньямны, шатланам китүеңә. Барак китте хуш сау бул пока. Синең аркада доллар хәзер 60 рублей. Калам дип әйтмә син мәңгегә. Юлларыңа ок җәймә. Намды актуальная тема. Шәп җыр. Нормально же? Нормально. Любовь дисеңа. Менә инде тагын бер актуальный тема, ул iPhone 7. Сез көләсез, сездә iPhone 7 бармы әллә? Кемдә 7нче iPhone бар? Кулларыгызны күтәрегез әле. Кая бармы шундыйлар? Ой, малай. Бу агропаркта булырга может, да. Чыннан да, дуслар, менә 7нче iPhone барлыкка килгәч, Рәсәйдә сата башлагач, ул беренче тапкыр Мәскәүдә сата башладылар. Һәм инде шунда рекорд куйганнар. 4 километр чират булган шул iPhone 7нчегә. Аның хакы, хөрмәтле дуслар, теге 2004 елдагы Жигули 7-ның хакы. Менә шуның турында әйтәле гүзәлем. 7нче iPhone турында җырлап китәләр. Киттек. Син минем хыялымда, миңа елмайдың, так күзеңне карап мине чакырдың. Мин әзрәк хыялдым да, кулымны суздым да, 70 меңне сиңа тапшырдым. Ләкин бу 3 ел кредит кына. Син минем төшләремдә, карап күзләремә, мине сатып ал дип миңа ялвардың. Син алма тешләнсәң дә, Кытайда эшләнсәң дә, iPhone 7нче минем иң зур хыялым. 7нче iPhone әле теге 6нчы iPhone өчен дә кредит түләп бетергән юк әле. Ну алып бир инде шуны, мин бит шундый бәхетле булам. Менә кемдер бәхетен эзли, кемдер көтә. Менә син көт инде үзеңнең iPhone 7нче, яме? Сөйләштекме? Һәм инде, хөрмәтле дуслар, тагын бер актуаль тема, ул инде мәңгелек тема — бәхет. Кемдер бәхетен эзли, кемдер көтә. Китте. Кемдер бәхет эзли, ерак офыкларда, кемдер үзе янына дәшә. Кемдер кояш сыман, бәхетен нурларын, дус туганнарына өләшә. Кемдер көтә, кемдер өмет итә, өмет утта, бер үк сүнмәсен. Кемдер әле белми бәхетен, янында йөри һәр кеше, очратсын бәхетен. Кемдер көтә, кемдер күктә сине эзли. Кемдер 7нче iPhone турында хыяллана, кулларыгыз
Күдә күндер күктән сине эзлим. Бар дөнья түгәрәк, аяз көннәр күбрәк, тыеп яшик шуның рәхәтен. Йылмай әле йылмай, быйып калынсын бугай, син дә бит кемнеңдер. И казак куларызга китте. Кемдер күдә, кемдер өмет итә, өмет итә. Бер сүнмәсен. Кемдер әле белми бәхетен, янында йөри һәр кеше. Очратсын бәхетен. Кемдер күдә, күктән сине эзлим. Казансы супери. Кемдер күдә, күктән сине эзлим. Молодцы! Телефонlarınızı çıkarınız dostlar. Fanariklары бармы? Фонариклары шығарыңыз да бірге киіндік өскәйі! Молодцы! Кемдер күдә, кемдер өмет итә, өмет итә. Бер үк сүнмәсен. Кемдер әле белми бәхетен, янында йөри һәр бер кеше. Очратсын, молодцы! Кемдер күдә, кемдер өмет итә, өмет итә. Бер үк сүнмәсен. Кемдер әле белми бәхетен, янында йөри һәр бер кеше. Очратсын бәхетен. Кемдер күктән сине эзлим. Молодцы! Кемдер күктән сине эзлим. Güzelim! Салават Минихана! Safari türkümü! Альфа редактор. Салават, мындай сұрау үшін ғафу ет инде, теге сен бит инде дөньяға мәңгелеккә килмәгәнсең. Не понял. Хәзер аңлатам. Менә синең үзеңнең исемеңне мәңгеләштерер идеңме? Менә синең исем белән бер нәрсәкә атап булыр иде микән? Бер паркны булса да шунда. Минем исем беләнме? Минем исем белән не только паркны, минем исем белән әйтим нәрсәне атап булыр иде. Нәрсә? Әйтик менә Салават исемендәге академия, Охо. Салават диңгезе, Салават башнясы. Менә минем исем белән нәрсә атап булыр иде? Ну, синең исем белән шундый бер әйтик, ваграк әйбер әйтик, Гүзәлем чишмәсе, например. Берәр теге 15 хуҗалык торган бренди Мишәр авылы исеме, например. Һәм шул бәләкәй генә Гүзәлем исемле авылда яшәүчеләр теге гомер буе шул Салават диңгезенә барырга хыялланырлар идеме? Теге балалары укуларын бетергәч шул теге нәрсә идең әле Салават академиясына укырга хыялланырлар иде. Әйе, һәм хыяллары тормышка ашсын өчен Салават сельхозинвестбанкка кредит түләрләр иде. Ярар, карале теге Салават диңгезе дигәннән менә синнән бер әйбер сорыйсым килә. Менә күз алдына китереп, берәрсе сиңа әйтсә, Гүзәлем, сине Салават диңгезендәге урнашкан теге бер кеше дә яшәмәгән утрауга җибәрәбез дисәләр, һәм син үзең белән бары тик бер әйберне генә ала аласың. Син нәрсәне алыр идең үзең белән? Салават, бу нинди сорау инде? Ну, бу үзенә күрә шундый тест. Менә син нәрсәне алырга телисең, шуны мин, әйтик, 8 мартка бүләк итәрдем сиңа. Салават, син хатын кызга нәрсә бүләк итәргә белмисең икән, син нәбай итеп эшлә. Син бүләкне инде алдым дип әйт. Так. Һәм аңарга белергә куш нәрсә алганыңны. Ул сиңа бүтән әйберен, кирәкле әйберен әйтеп чыгачак. Шуның берсен генә сиңа алырга кирәк булачак. Әйбәт, иң эшсезем. Нәрсә? Мен әйтәм, иң кыйммәтен мин әйтәм.
Конечно. Әйдәгез әле, хөрмәтле дуслар, хәзер донлыклы Салават диңгезенә барып кайтыйк әле. Купальниклар алдыгызмы, дуслар? Да. Диңгез ярында шлягеры, башкаручысы биредә. Салават Миниханов, кайчан? Китек! Кулар, дуслар! Кулар, бак! Кояшлы җәйләрдә диңгезгә бардым мин нигә бик азга. Санаулы көннәре нигә тиз уза. Син миңа елмайдың диңгез ярында. Мин сине сайладым нигә бик азга. Казан бергә Soğuk sağırda bik de soğusan Ki doğun dingizge molası Soğuk sağırda bik de soğusan Ki doğun dingizge gel Doğunlu dingizde yaratam dedik Sen ışanıp bina Dingiznin kumundan Sur sora idik Sidik doğan yuda Uşardın diңгіз yarında Мен сені сойладым нигә бик азга И бірге күйдік Соғын сәгәрдә бик те соғынса Ки тоғын диңгізге ки Маласы жырлаймыз Соғын бик те соғынса Ки тоғын диңгізге ки Alkışlar! Mikmina uşandın diңгіз yarında Min seni soyladım nigә bik azga Казан жырлыйбыз бірге Bik de soğutsa Ki doğun diңgізге gel Soğutsa nerede Bik de soğutsa Ki Malası Bik de soğutsa Ki doğun diңgізге gel Soğutsa Bik de soğutsa Ki doğun diңgізге gel Soğutsa nerede bik de soğutsa Бикзур, рахмет, Бикзур. Камут аңлары бию ансамблі. Сафари түргімі Альфаредо квартеті. Рахмет, Бикзур. Бикзур, рахмет. Ір-яңа жырларының бірісі. Ғафу сұрайым. Бары сені көрем түшлерімді Сенің хоқтағына жырларым Бірге шоқта аңламадым сені Ғафуларым білән сұңладым
Sen deyip yotam, sen deyip uyanam men. Sen deyip шыға көзден яшьләрем. Югалтырмын deyip uylamыйча, авыр сүзләр әйтеп нишләдем. Гафу сорыйм, берүк кичер мине. Ялгышны да була төзәтем. Икебезне ике якка йөрткән. Язмышны да була үзгәртеп. Күрәсең бит без йөргән юлларга опак булып карлар ятканнар. Безнең юлда яткан хаталарны, барлык гөнаһларны якканнар. Беләсең бит йөрәгемдә тик син, син минем көнемдә, син минем төнемдә. Төшләремнән алып чыгып бер мәл, бер күрәсем килә önümden. Гафу сорыйм, берүк кичер мине. Ялгышны да була төзәтем. Икебезне ике якка йөрткән. Язмышны да була гафу сорыйм, берүк кичер мине. Ялгышны була үзгәртеп. Икебезне ике якка йөрткән. Язмышны да була гафу сорыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Сафари төркеме Альфаредо квартеты.
Бик рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, иң мөһиме вакытында гафу сорый белергә кирәк. Бер әйберне әйтеп китәсем килә, гаиләдә соңгы сүз иратныкка. Нәрсә дисең? Мен әйтәм, соңгы сүз иратныкы гаиләдә. Һәм ул сүз тыңлыйм, кадерлем. Алаймы, юк микәнен ансын, өйдә сөйләшербез. Сезнең каршыгызда иң шибәр, иң матур, иң талантлы җырчының хатыны Гүзәлем. Рәхмәт. Инде концертыбызны дәвам итәбез һәм киләсе җырымны барлык әниләргә багышлыйсым килә. Уйлап карасак, әниләр безне гомер буе йөртә. 9 ай буе йөрәкләре астында, 3 яшькә кадәр кулларында, һәм инде гомерләре буе йөрәкләрендә. Әниләр барлык кешеләрне алмаштыра ала. Психолог дисеңме, укытучы дисеңме, повар дисеңме, менә аларны бер кеше дә алмаштыра алмый. Минем әни мине бик нык ярата инде. Аны менә пропущенный звоноклардан карасаң да, әти 1, сеңлем 2, дус кызым 3, салават вообще 0. Менә әнинең пропущенный звоноклары 47. Менә шуңнан аңлыйсың инде, кем сине чыннан яратканын. Кадерле дуслар, әниләрегезне саклagыз. Һәм инде киләсе җырым әни, әни дип атала. Балаларыгыздан кабул иткән кебек хис иттегез әле. Киттек. Кояш кебек нурлы әниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә, юатырга һәр чак әзерсин. Сау сәламәт булып яшә әни, әни, дуга итеп теләк телим. Сәламәт булып яшә әни, әни, дуга итеп теләк телим. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнәмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, әни, кадерлем син минем,
жырымны. Güzelim. Kama Tаңдар ансамблі. Бигз рахмет. Safari türkümü Alfredo kvarteti. Endi mine hürmetli dostlar, bizning komanda bilan da tanıştırıp gitesim kile. Edil salam. Bu bizning Safari türkümü Alfredo kvarteti. Mine hatırlasanız 90'ncı yıllarda şunday bir türküm vardı, Saksok türkümü. Hatırlıyorsunuz yok mu? Hatırlıyorsunuz mu? Endi onlar bütün dünya kulemine Tatar halk jırın tanıtkan yigitler. Hem endi şunun basisti bizning türkümde Alexander, sizning koynar alkışlar. Endi hürmetli dostlar, aytib ketasım kele, bizning gumman endi komanda internatsionalniy. Alexander ul по национальности немец. Сабель Александр Генрихович. Alkışlarınızla tağın bir kat. Bizning barabanda Sergey, sizning koynar alkışlar. Rus yigiti. Tatarcha bek yaxshi anglay. Endi bu баянистni bilasiz, endi onlarga вечно ихтибар жетмей, внимание жетмей. Булат Мамадышевский. Молодец, Булат. Тиги ресторандан тиги стульчигинди алып келген, расстаться не может. Молодец. Пианинода, пианино biz endi, клавишада Фанис Хафизов, sizning koynar alkışlar, hürmetli dostlar. Ну, bu yigit turunda aytib ketasım kele, bu yigitning ismi Richard. Gitarada Richard, alkışlarınız әлі. Bu türküm bilen tanışkanda, men aytam Richard degechtim, men aytam bir psevdonim deyim, men aytam yok, şundan da nastoящий ismi Richard. Hem endi onun әлі tağın iki bratı var. Onun gailesi gümmen muzikantlar, әтенisi muzikant. Richard, eng zo'risi Richard, ikinci malayning ismi John, üçüncüniki Jimmy. Реально bu, реальный хал. Hem endi tağın neşe, сколько сестер у вас? 4 сестры, у вас сколько? В общем, сколько человек? 9? 9 kişi. Әти әнилерine alkışlayık әлі. Молодец. Но bir әйбір бар енді, мен уйлап тұрам, мен Ричардқа шундай сұрау берем, мен айтам, ну, әйтик, Джимминың балалары туа. Оларның отчествосы нешік білір мекен? Джиммивич. Я ise Джонович. Alkışlayık әлі. Ричард, sizden koynar alkışlar dostlar. Bu bizden Alfredo kvarteti, Olabuga Medeniyet hem Sanat Külliyeti studentlari, aydagizali koynargına alkışlayık kızlarga, yigitlerge. Tanıştırıp gitem, bu da bizden kvartette internatsionalni komanda. Bizden birinci bulup basıp tura, Krashin kızı Olga Nikolaevna, sizden koynar alkışlar. Krashin degechtin, sigirip düştü немец. Александр, что с вами? Вступился. Крашиннан куркыта, конечно, ярар. Bu yigit endi bizning bolda o'sgan, qozilik oshab o'sgan yigitimiz, nastoящий Bashkirin Oynaz, sizning koynar alkışlar. Mana tigi back vokalda qo'y bir yerda çıkı degan momentlar eshitilsa, bu endi bizning Misharka. Oyzile. Oyzile, sizden koynar alkışlar, hürmetli dostlar. Bu endi yigitimiz turunda aytib ketasiz kele, ol har vaqt прическасын o'zgartadi, to plashul, to rıjı, to blondin, hazır soqalın o'stirtgan. Ilnur Almetovskiy, sizden koynar alkışlar. Hem endi biz barlık komanda isminden sizge isenlik, sağlık, uzun ömür tileybiz. Hem kelesi jır sizning için jırlı Bulak. Birgeleşip jırlaymiz dostlar, ketdik! Ozan, siz hazırmı? Birge. Kollarımızı şalanınız, ketdik!
Кушып жырыбызға Йөрәк ялкынын Сезнең кебек дуслар Безгә бик кирәк Кабул итегез бездән җырлы теләк Сау сәламәт булыгыз Исән имин торыгыз Йөзегездән елмаю китмәсен Жанда сөю ут япсын Барсызлар барын тапсын Гомерләр бергә заяга үтмәсен Кеше бәхет өчен килгән дөньяга Өмет белән яши килер елларга Хыял канатлары җилдә сынмасын Күңелләрдә дәртне җырлар бергә җырлыйбыз Сау сәламәт булыгыз Исән имин торыгыз Йөзегездән елмаю китмәсен Җанга сөю ут япсын Барсызлар барын тапсын Гомерләр бергә заяга үтмәсен Давай, güzelim, миксер! Молодец! Молодцы! Җирдә яшәү үзе Бәхет белегез Теләкләрнең изгеләрен сезгә Телибез Şükür kılsak əgər də Yaşamızı şul bəyramga əylənə Şalqırığız biz yürürüz kilgələ Quşılığı jırlıq əydə bir yebrəgə Olığız İsən imin turğuz Yüzümüzdən yılmayın Janda suyu ut yansın Barsızlar barın tapsın Ömürlər bir birgə gündük Sağ selamet bulunuz İsən imin turğuz Yüzümüzdən yılmayın Gitməsin Janda suyu ut yansın Barsızlar barın tapsın Ömürlər birdən zayağa Utməsin Dostlar, Kozan siz hazır mı? Eydəniz birgə gitdi Güzelim! Big rəhmət Big rəhmət Big rəhmət Endi hörmətli dostlar, alqışlarınız üçün big rəhmət edəsiniz kilə sizə. Həm indi biz mənə bir ür-yana Qozan turunda bir neçə günlük Qozan turunda jir yazdılar. Şuşu jirni sizə çırlab ketəsimiz kilə. Həm indi hörmətli dostlar, bizning konsertimiz oxirina da yaxınlaşdı. İndi biz barlıq şuşu konsert zalına kelgan barlıq qonaqlarga, tomoshachilarga zo'r rahmat aytasiz kilə. Big zo'r rahmat sizga do'stlar. Rəhmət Qozan! İndi dostlar, qoyalardagina shiğish yozamaymiz. Ertaga Orsha keligiz. Bir kunga Boltashda keligiz. Hem indi bir eybirini aytib ketasim kela. Qozan ul Tataristandagi eng motor shahar. Ул har bir shaharda shoy deb aytadi. Yo'q, shundan da men har bir shaharda aytam, Qozan eng motor shahar deb. Qozan, big zo'r rahmat sizga kelganingiz uchun. Siz super, biz sizni yaratamiz. Ham kelasi jir ko'rishirmiz ali birer Qozan deb atalay. Ketdik, birgalab. Her gün otlar bir qomana suna Sezilmeydi hiç vakit yugura Qabatlanmasdır bu o'tgan kunlar Motor mezgillar qola ko'ngilda Adreslar turli bo'lsa da Siz bizning o'ylarda Biz
Hayat koyşakta yollar Oylar yıllar hem yırak oralar Tek uylarda biz bari bir-birge Uchrashurmiz degan umidlar bor Adreslar turli bo'lsa-da Siz bizning uylarda Biz bir to'lqinda Bir ko'rish huzur baxt Mana bitmay bilan Mana birga keting Ko'rishurmiz hali birar Qozon Ko'rishurmiz birga Oh oh Ko'rishurmiz hali birar Ko'rishurmiz hali birar Pullar qozon Birga shirimiz Adreslar turli bo'lsa-da Siz bizning uylarda Biz bir to'lqinda Bir ko'rish huzur baxt Mana bitmay bilan Mana sen bilan Ko'rishurmiz hali birar Qozon Ko'rishurmiz hali birar Oh oh Ko'rishurmiz hali birar Ko'rishurmiz hali birar Bas gitarada Sabel Aleksandr sizni qo'ynab olmishlar Ko'rishurmiz hali birar Barabanda Sergey Zavalov Bayanda Bulat Mamadышевский Ko'rishurmiz hali birar Klavisha Hafizov Famiz Gitara Richard Lulkovich Ko'rishurmiz hali birar Alfaredo kvarteti Olga Aynas Oyzila Ilnur sizni qo'ynab olmishlar do'stlar Birar Oh oh Ko'rishurmiz hali birar Kamatonlari Biu ansambli qo'ynab olmishlar do'stlar Ko'rishurmiz hali birar Qozon Tovush operatori Ozod Zaripov Ham Tima Ponomaryov sizni qo'ynab olmishlar Ut rejissyori Niyaz Husaynov sizni qo'ynab olmishlar Ssenariyning avtori Ayvaz Sadirov Ko'rishurmiz hali birar Oh oh Ko'rishurmiz hali birar Ikki topqir milliy muzika premiyasi laureati Go'zali Ko'rishurmiz hali birar Oh oh Ko'rishurmiz hali birar Ko'rishurmiz hali birar Birgalar do'stlar keting Ko'rishurmiz hali birar Qozon Ko'rishurmiz